Сәлем, кызлар, малайлар. Кәйфләрегез ничек? Беләм, тизрәк әкиятләр тыңлыйсыгыз килә. Бүген мин сезгә Кытай халык әкиятен сөйләячәкмен. Шуп-шуп дип атала ул. Ә ни өчен шуп-шуп дип аталганын әкиятне тыңлагач белерсез. Әкиятебезне башлыйбыз. Бер урман эчендә булган ди күл. Урманда яшәгән ди 6 куян. Менә көз дә җиткән. Күл читендәге алма агачтан бер алма өзелеп суга төшеп киткән. Өзелеп төшкән дә шуп дигән тавыш чыгарган. Моны ишеткән куяннар куркуыннан тизрәк урманга кирип качканнар. Буларның йөгерүен күргән төлке кая чабасыз дип сораган. Ниндидер куркыныч шуп-шуп килгән дигәннәр куяннар. Моны ишеткән төлке дә куркуыннан җан фарман чабып киткән. Туктагыз әле, кая чабасыз булай? Дигән аларга маймыл. Белмисеңмени, шуп-шуп куып килә бит, дигән алар. Шуннан маймыл да буларга ярып йөгерә башлаган. Шулай һәрбер очраган җәнлек җанварга бер сүзне кабатлылар икән булар. Куркыныч шуп-шуп куып килә. Куркыныч шуп-шуп куып килә. Алар артыннан бер-бер артлы буланнар, кабаннар, аюлар, филләр, мөгез борыннар, юлбарыслар, арысланнар чабырга тотынганнар. Артка карамыйча бер-бер артлы чабалар икән булар. Ә үзләре чапкан саен күбрәк куркалар икән. Тау итәгендә яшәүче бер карт арыслан буларның каршысына чыккан да кычкырып җибәргән. Кемнән куркасыз, кая чабасыз булай, дигән ул. Кытышкы шуп-шуп куып килә, дигәннәр алар. Кем соң ул шуп-шуп дип сораган арыслан. Белмибез дип гаҗәпләнгәннәр җанварлар. Туктагыз, башта тикшереп карыйк. Моны кем әйтте сезгә? Юлбарыс әйтте. Арыслан юлбарыстан сорагач, анысы аю әйтте дигән. Шулай итеп һәрберсе бу хәбәрне кемнән ишеткәнен әйтеп чыга. Шират төлкегә җитә, төлке куян балаларына тотып күрсәтә. Шуннан соң 6 куян баласы бөтен җәнлек җанварларны ияртеп күл буена алып килгән. Менә шушында яшәү куркыныч дигәннәр озын колаклар бергәләп. Нәкъ шушы вакытта тагын бер алма өзелеп күлгә шуп иттереп килеп төшкән. Эй, сез куркак куян балалар, менә шушыннан кытыгыз очтымы, дигән арыслан. Курку куа килә, акылны җыя килә, дип юкка гына әйтмәгәннәр инде. Шулай дигән дә арыслан барысы бергә килешеп эннәренә таралганнар. Курыкканга
Qo'yan da ayu bo'lib ko'rinadi degan maqolni eshitganingiz bormi? Bu maqol qo'yan bolalarni bigrakda to'g'ri keladi. Men sizning bilan sog' bo'lasham. Sog' bo'ling'iz.